Казан Федераль университетінің филология һәм мәдәният ара багланышлар институты Татар Тим КВН командасы. Каршы алабыз. Дуслар, өзебезнең музыкаль өешендә без сезгә Татарстанда булмаган бердән-бер шоу күрсәтергә булдык. Каршы алыгыз, Кичке Гөлия! Кичке Гөлия! Хәерле кич, һәм сезнең белән Кичке Гөлия. Нәрсәгә кичке? Чөнки мин иртән ямсыз. Кыска гына хәбәрләр турында. 11-нче сыйныфта укыган Мишәр балалары йыгыны бирми, сота. Мәчет алдына асфальт җәйделәр. Хәзер кешеләр туры юлдан гына бара. Шәһәребезгә Медведев килүен белгәч, бөтен полиция хезмәткәрләре отпусктан чыкты. Дәвам итәбез. Һәм танышып китик бездә кыек кызлар төркеме. Кыек кызлар түгел, киек казлар. Яра мөһим түгел, җырлагыз. Киттек. Кышкыра сирәк кенә. Ул да бит тиздән үлә. Рәхмәт, кыек авызлар. Бүген безнең тапшыруга килергә тиешләр иде, ләкин килмәделәр. Хәния Фәрхи, чөнки уен әлдермештә узмый. Фәнбәли Әхмәтов, ләкин ул астагы вертушкада кысылып калды. Илназ Сафиуллин, ләкин без трубканы алмадык. Алло? Илназ, шалтыратырмын, МДЗ бара. Бездә музыкаль тәнәфес кызлар. Әйдәгез, манчыгыз. Җир астыннан юллары булмас, җир астыннан юллары юк, җир астыннан юллары булмас. Метро бар бит, дивана. Киек кызлар, шәп кызлар. Дәвам итәбез. Бездә бүген зур кунак. Галәскәр Камал, артисты Фәнис Җиһанша, каршы алыгыз. Исәнмесез, Фәнис абый? Исәнмесез. Әллә сезгә хуҗам дип эндәшимме? Бүген 20-дә 15-тә. Нигә 20-дә 15-тә? 20-дә 15-тә ифтар. Авыз ачкач теләсә кем дип эндәшергә була. Фәнис абый, менә сез хайваннар яратасыз, шулай бит? Каян белдегез? Экранга игътибар. Менә соңгы фотосурәт миңа бик ошый ишәк белән. Әйтегез әле, Фәнис абый, сезнең кушаматыгыз Шрек түгелме? Ярыймы сезнең песиегез булсам? 20-дә 15-тән соң теләсә нинди җанварым булырга мөмкинсең. Ой, гел каушатып бетердегез инде, Фәнис абый. Сүзләремдә онытылып бетте инде. Рәхмәт, Фәнис абый. Сез менә реаль тормышта ишәкләр белән еш аралашасызмы? 20-дә 15-кә хәтле берсе белән, аннан соң песием белән аралашачакмын. Кызлар, коткарыгыз сезнең чират. Туган авылым урамын кабат
Qat-qabat turadım, avılımda bir uramşul. Başqaсын taba almadım. Qizlar, bravo! Topşuruq oxirina qadar Fənis abay bular da jillarga öyrənə başladılar. Fənis abay, mənə sizə şunday g'odiy so'rov bereyim əli. Siz so'rovlarga, hətta g'odiy so'rovlarga bik emotsional javob berasiz. Нишләп мин сезнең белән бик тыйнак сөйләшеп утырам? Әйе, минем белән тыйнак сөйләшәсез. Ә менә видеозаписта, видео үзектән карап үтигәле. 105 сезонда тамашачыларга нинди яңалыклар тәкъдим итәсез? Ниләр белән сөендерергә җыенасыз? Быел яңа комедиялар уйнайбыз, шуңа Токтай алмыйбыз. Қазір бейте яздым. Стравы. Тартып. Тартюфта уйнайбыз. Тартып ми. Кышкыны шаһар шуарга йөрибез әле курс. Иә, бергәләшеп. Менә театрга эшкә килгән вакытта хыялларыгыз тормышка аштымы икән? Шуны сорыйсы килгән иде. Менә ниләр көткән идегез? Без көлке сорау түгел дә дип уйлыйм. Чөнки бу бик җитди Баян сорау. таптагыз. Фор иттеләр. Fənis abay, sizin yaratqan monologınız barmı? Toqay. Бар. Мин Тукай иҗатын бик яратам. Шулай ук залда утырганнар да ярата күрәм алкышларыгыздан. Рәхмәт, Тукай сәнгатен сөюче дусларым. Мин сезгә бер дә сөйләнмәгән өр-яңа шигырен паратны сөйләп китәсем килә. Җиктереп парат Казанга, туп-туры киттем карап, шаптыра атларны күчер, суккалап та тарткалап. Кич иде, шат. Туктагыз зинһар өчен, Фәнис абай. Хәзер менә шул ук шигырьне экрандагы интонациялар белән кызгайлы. Кич иде, аңлап җаным, үлем балакаем. Шатлык белән нурлы шешеп, аялтырып, искәлә керен җил белән яфрак. Яфрак агачлар калтырый. Bir zaman içmesem җиде бал зинһар өчен. Ah, bu нинди аерылу, гомеремдә бер тапкыр. Ya, күрәм. Ya, хош. Ya, гомер иткән шәһәр. Ya. Göden yürekmen, hasret içinde, pensiyem artkan huydamin. Бик зур рәхмәт. Браво! Әфәрин! Вот менә бу браво! Булат! Браво! Qadrli do'stlar, mana biz bu sahnada 4-yil bosib turamiz. Fənis abay, aytdingiz əli siz mana bu tekstni o'zingiz o'qingiz, butunisi jilasin. Jilasin mana. Kadirli dostlar, kadirlerim, dostlarım, motorlarım. Biz bu sahnede 4. sezonunda ayağı oraya basıp durabız. Siz ortağınızı salıp indi 4. yıl şu sahnede oturasız. Zinhar için şu finalda Tatar Team KVN komandası жиңсен иде бәгыркәйләрем. Шылағыз, шылағыз инде. Sizning bilan Fənis Jihan şahidi. Һәм Tatar Team komandası. Do you dare to look them right in the eye? Oh, çalışmasına beyle, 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 beyle. Yanık öteler bizden ya. 30 gram bir şey.
Әтияни танышыгыз бу Илдар. Без аның белән өйләнешергә җыенабыз. Ey, татар жігіті екеніз. Исәнмесіз?